Вот с этой картины мы заняли первое призовое место. Рәсем конкурслары туган як белән таныштыруның бер юлы. Казанның 165-нче мәктәп укучылары шундый иҗади ярышта җиңеп Зия утрау шәһәрчеге музейларына сәяхәт кылган. Татарские костюмы, все орнаменты, все очень красивые дома. Зия утрау шәһәрчеге Татарстанда туристлар иң күп килә торган урын. 2019-да анда 700 меңгә якын турист булып китә. Ә башка урыннарга туристларны ничек җәлеп итәсе? Мамадыш районы этнографик туризм тәкъдим итә. Аларның иң зурысы Петрау. Татарстанның гына түгел, бөтен Россия көрәшен халкы бәйрәменә әйләнде. Бик күп спорт ярышлары уздырыла. Моңа районның юл өстендә урнашуы да, инфраструктурасы да йогынты ясый. Әмма туризмда шишләсе мәсьәләләр дә шактый. Первые автобусные экскурсионные группы. Хәзер туристлар агымы зур, җиһазландырылган уңайлы автобуслар җитмәй. Авыл туризмына аерым игътибар. Бул булмасын менә авылларны саклап калу. Авыллардагы менә әйтер идем менә бүгенге гриб-гадәтләрне, традицияләрне саклап калу. Һәр районында бу әйберләргә бик тә ныклы игътибар бирелә. Татарстанга ял итәргә килүче туристның тышкы кыяфәтенә күз салсак, бу нигездә хатын-кызларылар 24-44 яшьтә. Гадәттә поезд белән киләләр һәм бездә бер атна тирәсе кунак булалар һәм шушы вакыт эчендә барлыгы 22 мең сум акча туздыралар. В 2019 году Туризмны үстерү өчен былтыр республика бюджетыннан 157 миллион сум акча тотылды. Махсус бәйгедә җиңгән оештыручыларга чаралар өчен чыгымнарны субсидия итеп кайтарылды. Былтыр бездә 3 миллион 600 мең турист теркәлгән. Алга таба тагын да күбрәк көтәләр. задача ведомства привлекать Кадрларны алдан ук әзерли башларга кирәк, яшьләрне студент чактан ук эшкә тартырга, чит илләрдә Татарстанны тәкъдим итү мөмкинлекләрен кулланырга. ТАССРның 100 еллыгында бу тармакта үзеннән өлеш керткән кешеләрне, ветераннарны унытмаска. Идел Булгара проектын тормышка ашыру, авыл туризмын популярлаштыру, вакыйгалы туризмга басым ясау – бу яңа максатлар. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.